Татарстан Дәүләт Советының мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе, Татарстан Республикасында кеше хокуклары буенча вәкил һәм Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә хатын-кызлар сәламәтлеге буенча кайнар линия оештырылды. Нәтиҗәләре нинди? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, сүздә Венера Әйтова, исәнсез. Хәйрле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә төймәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Риматласын, сез үзегездә бүген әлеге кайнар линиядә катнаштыгыз. Нинди хис-тойгылар белән кайтып киттегез? Нәрсә борчый хатын-кызлар? Дүртенче тапкыр уздырдык без бу кайнар линияны. Һәрбер хатын-кыз депутат үз вакытында килеп телефоннан кабул итте звонокларны, инде шалтыратуларны. Әлбәттә, Венера ханым, беренчедән менә хатын-кызлары үзләре генә шалтыраттылар. Бер генә иратта шалтыратмады. Безнең шулай дип инде хәзер менә шундый фикергә килдем. Безнең сәламәтлегебез үзебезнең кулында. Беркем дә безне карамас та, безне якламас та. Үзебез карарга тиешбез үзебезне. Күп кенә ул яшьтәге хатын-кызлар шалтыратты. Алар инде онкология авырулары турында сораштылар һәм ярдәм сорадылар. Сирәк булса да бәби табырга планлаштырабыз, бәбегә узалмыйбыз дигән шалтыратулар да булды. Ул инде планлаштырабыз дигән сүзләр безне инде бигрәк тә рухландырып, шатландырып җибәрде. Аларга да ярдәм итәргә тырышырбыз. Һәрбер килгән, безгә килгән, мөрәҗәгать иткән кешегә, хатын-кызга ярдәм итәргә тырышырбыз. Бигрәк тә инде сәламәтлек министрлыгы белгечләре булды безнең белән. Шулай булгач инде анда алар төгәлрәк белергә тырыштылар. Әлбәттә, телефоннан гына кешене дәвалап та булмый, аны консультация да биреп булмаянсы да бар бит инде. Ләкин шулай да уңышлы булды. Дергә кирәк безнең бу акциябыз кызганычка каршы сәламәтлек саклау өлкәсендә белем арттыру кирәк бүгенге көндә. Безнең бит кай бер кешеләр әле миңа болай дип шалтыраттылар, нигә безнең телевидениедә шундый махсус тапшырулар юк, безгә бик яхшы булар иде, безнең менә сорауларны сезгә бирмәс идек, шунда турыдан туры табибларга бирер идек һәм җавап көтер алыр идек алардан дип. Әлбәттә инде һәрбер аерым авыру буенча тапшыру оештырып булмый, ләкин ниндидер чаралар барыбер дә күрергә кирәк, телевидениедәме ул онлайнмы, ниндидер менә шундый аңлатма эшләрен алып барырга кирәк, әлбәттә. Менә бусы бик зур сорау. Һәрберсенә, һәрбер кешегә җавап бирәбез, эшләрбез аларның мөрәҗәгатьләре белән. Гомумән дә, менә тагын нинди нәтиҗәләр ясарга кирәк, без аны тагын бер тикшереп, анализлыйбыз әле. Аннар төгәл генә җиткеребез. Наилә ханым, сезнең бүлек дип әйтик инде, көн дәвамында шушында эшләде бит. Менә төп тагын шушыннан кала тагын нинди сораулар борчый республикабызның хатын-кызларын? Мин үзем куанып, сәгать 12-дән эшкә хәтле шушы дәвердә телефон, бөтен телефоннан шалтыратканнарга җавап бирдем. Риматласовна әйткәнчә, анда бик күп өлкән яшьтәге ханымнар, апалар шалтыратты, әбиләр шалтыратты. Поликлиника буенча, шикәр авыруы, яман шыш авырулары буенча. Һәм дә инде бик куандырганы, яшь кызлар шалтыратты, күп шалтыраттылар Риматласовны. Ничек уянган гына булган. Беләсезме, бик дөрес сорау бирәләр. Ничек итеп бүгенге көндә яхшы итеп балага узарга, ничек итеп сәламәт бала табырга, ничек итеп йөклелек чыры, нинди дә булса теге авыр зарарсыз уссын дип нәрсә эшләргә кирәк бүгенге көндә дигән сораулар бирделәр. Бу бик дөрес сорау, бик әйбәт әйбер. Яш үсмерләр буенча да, аннан соң инде И“ИКО” буенча бик күп сораулар булды. Бүгенге көндә кая барырга кирәк, кая басырга кирәк, кемгә мөрәҗәгать итәргә кирәк дигән шундый сораулар күп булды. Бу чыннан да бик актуаль сорауларның берсе, без тапшыруларыбызда да аларны күтәреп торабыз. Менә Россия буенча, әгәр дә статистикага күз салсак, хатын-кызларның үлеменең төп сәбәбе шешләр, яман шеш барлыкка килү. Һәм шул сәбәпле 2017 елда эшкә яраклы яшьтәге 19,6 мең хатын-кыз үлгән дип күрсәтә әлеге чыганак. Һәм икенче урында кан әйләнеше системасы авырулары,
Ondan 18 mingdan ortiq xotin-qiz o'lgan ham 3-chi o'rinda tishqi sabablar deyilgan. Ularga baxtsizlik ishtiroklari, hujum ham yo'l transport halokatlari kiradi deyilgan. Mana Tataristonga agarda ko'z solsak, shuloyoq bu bizning salomatlik saqlov ministrligi bilan birga uyushtirildi hali topshiruv ham ularning ma'lumotlarini ko'z solsak, Tataristonda 100 ming kishiga xotin-qizlar orasida o'luvchilar 41.9% shishlar borligi kelib bo'yicha shuloyoq 39.4% qon sistemasi og'rulari ham 29.7% jarohat olganlarning bir tishqi sabablar deyilgan. Mana bu sonlarning negizinde narsa yota. Sonlarning ortinda ne yota deb qo'ysak dursirak bo'lmasin demekan. Ortinda deb aytgan. Ortinda ne yota deb qo'ysak. Onun ortinda bik ko'p fojialar yota, onun ortinda bik ko'p семьяларның, гаиләләрнең ятим балалар ята, onun ortinda һәм менә бүгенге көндә бу елларда безнең үзебезнең гаиләдә шундый зур фаҗига булды. Менә Римма ханым әйтеп узды, телефон аша гына аларга дәва биреп булмый дип. Римма ханым, сез идарәче даирәләр арасында булган кеше һәм депутат буларак мин сезгә мөрәҗәгать бар менә. Монда без бүген сөйләшкән вакытта табибларның аларны укыту кирәклеге турында әйттек. Укыту гына кирәк түгел, белем генә түгел, аларның җаваплылыгы да кирәк, аларның миһербанлы булуы да кирәк. Менә мин сезгә тиз генә әйтеп узыйм. Менә бүген турыда шумнак шулдар сүз бара. Минем туганым 38 яшендә декабр аенда дөнья куйды. Аның 3 балиг булмаган баласы калды. 3-нче баласын табар алдыннан ул барды 14-нче елны тикшеренергә. Җиткереп торам дип әйтеп, аңа тикшерәләр, рентген аша үткәрәләр, протоколның соңыннан күтәреп карадык, протоколда күренеп тора, алга таба тикшерергә кирәк, бер үпкәсендә тап бар диелгән. Ә кулына тоттыралар белешмә, оба легкие, без патологии дип. Шуның белән бала 3-нче балага узды безнең. Һәм балага 10 ай булганда аның хәле начарайып китте, ул вакытта соң иде инде. Менә монда бары тик медицина эшчәннәре, аларның хезмәткәрләренең җаваплылыгы булмаган аркасында безнең семьяга менә шундый, безнең гаиләгә шундый фаҗига килде. Һәм әйтеп узар идем, минем бер дә медикларның барысына да тоташтан гаеп ташлыйсым килми. Алар арасында күбесе бар, менә шиш авыруы белән дидегез. Минем соңгы елларда минем башым чыкканы юк, чөнки үземнең дә авыруым бар, операция кичергән кеше. Онкологларга бернинди үпкәм юк минем. Алар эшлиләр, алар тырышалар. Һәм ярдәм күрсәтүче паллиатив хезмәт дип әйтәбез. Тагын бер проблеманы күтәрмәкче булам, бу гомумән хатын-кызларның теге грамотасын дип әйтегендә күтәрү. Без менә табиблар турында гына сөйлибез. Бәлки безнең табиблар белән ул проблема ул кадәр үк кискен тормыйдыр. Ә менә гади халыкның үзенең хатын-кызларын үзләренең сәламәтлегенә азмы күпме ничектер контроль ясап тора белүләре, шул дәрәҗәдә аларның билимле булулары бик без моңа мохтаж. Һәм бу мәсьәләдә менә сез әйткән, бәлки чыннан да телевизион передачалар, бәлки берәр башка төрле чаралар менә Минздрав тарафыннан уйлап табырга кирәктер, чөнки иң менә шиш яман шиш бит инде ул иң башлангыч чорында күп бисен хатын-кызлар үзләре дә бәлки сизә алган булырлар иде, әгәр аларның бер никадәр дәрәҗәдә монда белеме булса. Мин дә шул турыда әйткән идем, нәк менә агарту эшләре кирәк, менә хатын-кызларга үзләренә аңлатырга кирәк. Бу кайнар линиядә эшләгән чакта бөтенләй менә гап-гади сораулар бирәләр инде. Алар өчен ул шундый зур проблема. Алар кая барырга белмиләр ул проблема белән. Әлбәттә инде табиблар да җитеп бетми. Җитеп бетми урыннарда. Ашыгырмагыз, мин инде сәламәтлек саклау министры хезмәткәре һәм табиб буларак шуны гына әйтәсем килә. Менә бүгенге көндә без инде программа госгарантия дип әйтәбез. Һәр кемгә медицина хезмәте күрсәтү, бушлай медицина хезмәте күрсәтү программасы нигезендә ел сайын профосмотрлар эшләп килә, диспансеризация дип әйтәбез. Аның бар 2 еллыгы, бар 3 еллыгы. Анда карыйлар инде, менә шушы елда туганнар шушында чакырып карыйлар ул ханымнарны, буларын шул вакытта карыйлар. Күп очракта бит безнең хатын-кызлар бушлай чакырган диспансерный учетка бармыйлар да. Җитди карамыйлар. Җитди карамыйлар, беләсезме? Монда үз аңында күтәрергә кирәк шушы хатын-кызларыбызны. Әйе, мин сезнең белән бик чагылыша. Беренчедән шул, икенчедән яман шиш буенча гомумән онкология сүзен ишетүгә бөтен кеше куркып кала, якын да барасы килми, хәтта алам сакластанда барырга язмасын дип кенә бөтен кеше йөри. Ә шул ук вакытта ничектер менә бу куркуны бетерергә кирәк. Ул шушы наданлыкның бер күренеше түгелме? Менә мин бик белемле Венера, бик белемле, бик беләм мин. Ләкин куркуны бер ничек тә чыгарып булмый аннан. Менә үзем дә ярты елдан артык бармыйча йөрим.
Мені білесіз ме? Анан сұбейтінде біздің профосмотрлар бойынша ел сайын цитологик скрининг деп айтамын. Ел сайын қатын қыз бір тапқыр барып, мазок береге теш он цитология деп айтамыз. Көп шырақталар бармайлар, 50% қына мені өткерілген ол цитологик скрининг. Бетінде смотровой кабинетлар бар, бүтін фапларда бар, фельдшерский, акушерский пунктларда деп айтамыз. Оның үшін бүтін шаралар қоралған. Оның үшін рематласын дұрыс айтасыз, оның үшін қот-қот айтып тұрға керектір. Оғартушылар албарға керектір, дұрыстен де. Міне мұнда тоғын бір проблема. Әлі ол бет, оның бармауы өзінен ғана тұрмасқа мүмкін. Оның бет, работодатель деп айтамыз енді. Міне ол риза боламай, ол оның бір күн іш қалдырып, міне шында скринингка яки диспансеризация өтерге бару. Оны оңламайлар жетекші кішілер, олар оны стимуллаштырмайлар. Яғни ішлеген кішіге бүгінгісі күнде ішлеп тұрса бик яхшы. Бүгінгісі күнде план өтерге керек. Ә ол оның сәлеметлігінде юрия алмай тұрған болғаштығына барып онда йығылуы олар үшін проблема тұр. Айзылу ханым, ғумен алғанда әлік ир-атлар хақында сөйлешілерді. Ол мұны, мәселен, машинаға техас мотор ұздырға керек болса уақыт та таба, күнін де таба, оланда барып қайта деп. Қазір, мұны Рафат Рашадович қатты қаттың қызларда ермейлер деп әйтелер, өзлерін текшірмейлер деп. Мұны бұл қуан системасы бойынша ерек аурулары бетінде екінші орында тұра. Қаттың қызлар нешін иқтибарын арттырмайға, неше ештегілерге ол көбірек қағылады? Қаттың қызлар қатын-қызларда үйрек қам қан тамырлары ауырлары елден соң артып кетті. Мұның сәбептері бар енді. Ең зұрысы деп әтерге керек, еш қатын-қызларда эстроген деген гормонлары бар. Ол үскен шайын әзәйе бара, елден соң ол әзәйіп кетті. Емені бұл ишемик ауыру үйрекінің елден соң шолынан соң артып кетті. И бұл синокарди инфаркт деген әбірлер көбайы. Бұл өлімлерді, ауруларда шо елден соң шоғын артып кетті. Емені бұл ишемик ауыру тұрында енді шоғарды. Меніңшікте болса, аның олдан қастарын көрге бұлам, профилактик шаралары, ниндейлер көрге керек. Мұны тұрында сөйлесу біздің дауым етір, біз рекламадан соң бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында Тояну нұқтасы тапшыру. Бүгін біз қаттың қыз сәлеметлігі хақында сөйлесеміз, оған ішік ихтибарын арттырға шының хақында. Біз ерек қан тамырлары ауырлары хақында сөйлесе башладық. Рафат Рашатович, нешік бұлдырмасқа, нәрсе ішлерге мүмкін соң мұны? Ең біріншісі яшау ревіші. Бұл бізден тұра тұрған әйбірлер. Біз ауыр оғана келіп шыққаш, оғана енді артқа жегіру бейг ауыр, оның үшін яшар өшін алмаштырсақ, бүтін ауырулар келсе де ауыр сұңырақ келеші. Оның күшілілігі де әзірек болады бәйтеменде. Ең біріншісі бұл нашарғадәділерден бітіріге. Темәкі тарту. Темәкі тарту көп күшілеріне ауырға кетір бітірі. Екіншісі енді спирт ішімліктерін ішімеу. Үшіншісі диета. Диета бәдіккенде біз енді яшілше жемішлеріні көп ашырға тиеш. Бізнің примерні 400 грамм күнге ол продукт кірге тиеш организмға. Дүртіншісі холестерин. Оның дірешін қорап тұра керек. Холестерин біздің диетада поли и моно ненасыщенный жирный кислот деп әйберлер болар атыш. Бұл енді біздің оливковый масло зәйтін майында шикләуіклерді, болықларда, солқын дингіз болықларында бола. Оңнан саң қуа шикәрін кішіп тұра керек. Қуан басымын үйәштен өк үйретірге керек кішілерге текшіріп тұрсалар, ол ауырыны жібермеші тұрға бола. Бұл шушы нәве... Менің дауа берем. Тағын бірін білем, қаракет керек, әзірек сүлкенірге керек, спорт білен шүгілленірге. Спорт білен, емені физкультур білен шүгілленен кішілер, аларының енді біз әлік әте тұрған ауыр весіда, лишний вес деген әбірді болмай, холестерин де че, глюкоз де че. Харакетті бәрекет, шулай бір. Хамин апам, сіз де шушы екінші елішке кіресіз, шушы ерек қан тамыра ауруларына, сіз бит ерек операция кешірген кіші. Нәнішік сіз аны жеңдіңіз, аяққа бастыңыз? Вақытында табипларға мұражағат етіп, Аллаға шүкір, есен қалдым. Міне, сіз как раз менің темаға қойылған сұрауыны көтердіңіз. Бұл ауруына жеңер үшін, міне, холестерин тұрында сөз барды.
Аның бар екен яқшысы, бар екен ашары. Менден ашары еді. Аны мұнай дауаларға тұры келді. Енді Аллаға шүкір ояққа бастым. Табипларға зор рахмет айтасым келеді. Туғаннарым тарапынан онкология кешірділер. Исан қалдылар. Ахмезянов, Шахетинов, Шабиграк, рахматлымын. Врачларға мен бек рахматлымын. Чөнки мен исән қалдым, менім жүрегіме симулятор қойдылар. Мен қазір ат шекелі шабып ерейм. Мені нәрсе өзгердісің, ондан соң нәрседе болса тұрмыш яшау рәуші өзгерді ма? Мен бүтіне біткен едім, халім бітті, мен пастілден тұра алмай едім. Оны кері яқшы етіп ұйқыларға керек. Бары халім жоқ еді, жырлар халім қалмады. Бір момент мен бүтіне ұйғалдым халық тарафында. Сөйтіп мені ояққа бастырдылар, МКДЦ-да мені операция жасадылар. Бек яқшы врачларым, бұлды енді бек әйбет құрадылар. Мен бүгін енді Аллаға шүкір мінәсіздің қаршығызда елмайып, қарап, басып тұрам. Ең мұхимы, Хамдинопа мінәшуші әйткен кеңешілеріні де бек қуады бір өліп қарасын. Әлі нәрседе юқ көбек. Мені бүтін кеңешілеріні де шу қатлы яқшы етіп көтерділер. Мұнда мен шулар білен бек келішем. Мен әлі тоғын біне бір нәрсенігіне әйтіп кетейм, енді гормональ терапия тұрында қатын қызлар табибі боларақ, мен әйтіп кетті, үйрек врачы ол енді қатын қызлар гормоны әзеген шырақта, сүйеклерді ватылатырған бола, енді сынатырған бола, ол вақытта енді инфарктлар, шынлаптыр 50 яштан сыңгіл шындай аурулар ешая шыры қатын қызлар шынан өліп тә кеді. Шыңа көре керек вақытта, әгер керек екен, қатын қызлар вақытында тәбіп қабарып, переменопаузы деп әйтәменде. Ол вақытта кіші енді қалі болмай, ятып қына тұрасы келе, тірілі, піші, шілерге кіші де болмай. Шыңа көре вақытында керек шырақта берілген гормональ терапия, олда бек зор пайдасын бере. Табипларға вақытында мүрәжәғәт итерге керек. Бұл сұрау бойынша. Біз ішіктер бүгінгі сөйлесуіне нәтижеден башлап кеттік, аурулардан, врачтардан башлап кеттік. Айсұлу ханым айтып ұзды, кішілерінің өзлерінде жауаптылығы болуға тиіс. Найла ханым да айтып отырды, барымыз да айтамыз. Әлбетте бұл да бек мұхим мәселе. Мен енді көп ішлеген, көп яшаған кіші бетінде, біз яшлар түгіл мында, қызғанышқа қашым, бәлкі яшлар да керек болғандыр. Ең бірінші шевратта, әлбетте бүгін мен біздің тұлғаушылар, қараушылар болса, шуна айтыра керек. Қатын қызын өзінен тұра. Демек, ғайледен башлара керек. Қыз бала туу білен, қыз баланың сәлемәтлігінің өзіншәлігі барын. Ол келешек, болашақ она екенлігін айтып, шулай деп тәрбиелер керек. Сәлемәт ешеу рәуші бұлра керек, шулай бет. Әді өзіл бір видеосыма қарабыз, ғанар дауам етіргіз. Менің пікірімше, қатын қызын вақыты жетмей. Шүнке тұрмыш мәшақаттары, балалар өстіру, қатын қыз еркесінде көбірет. Қойбір ғайлелерді әтелерсіз өселер, қойбір ғайледі мені тұрмыш жегеліп қатын қызлар тарта. Қаманнан соң қатын қыз өнейінді оны, ұзар әлі бұл дейесің. Башта балаларын қайтасың, бір балан бұла, екі балан бұла, ол балаларын өстіресің, аларының білен мәшік елесің, алар біраз ұрайып кеткеш, енді башқа мәшіқатларға шумасың. Хәм кеттіріп тұтмағында бір ғене кішіде қосақына елінен бармай. Бек сереклергіне өзін-өзі қарап жүрек тұрғандар, әлі біздің тағын бір проблема бар, ғади поликлиникалар білен, дөлелі поликлиникалар бекіні қойырыла. Әлбетті біз полисоз білен тіркелгенге барып қарайбыз, әмелекен ондағы мінесебет кері бұрларға мәжбүр ете. Әлбетті мінек шынан сойлы мүмкіндегі бар кіші төлеулігі барама, төлеусізге барама, анан соңыны оқша мәселесі келіп туа. Қатын-қызлар негедір сәлеметтіклерін оқша жәлгелер мінеаларында төлеулігі бармайша, төлеусізге ерушілер де бар менің танышылар арасында. Әлбетті ерғанан қорап, аяғымыз сұзасын. Тауын бір проблема соны мен, бір проблеманы бар деп айтасым келе. Бұл проблема, әлік әйтек мәселен, қой бір ешмаларда бәлкі ешлеген жерлерінде табиб бөлмелері барды. Міне, шондай бөлмелер болса, бек оңайлы болар еді ол. Табиб бөлмелері деділәр, мұнда ғымен көп проблемалар көтерілді. Не дәрежеде мүмкін Ерматласовна түрлі ешмаларда табиб бөлмелері ішлеу? Көптен түгіл Россия президенті Владимир Владимирович Путиннің юлламасын тыңнадық. Анда демография мәселелеріне, сәлеметлік мәселелеріне бек зұр иқтибар берілді. Хәм яңа ендімне ил көлем проектлар болдыру тұрында әйтті бізге президент.
Бүтүн яңа чакырарга керек бүгүн бул проблемага менимче. Һәм ул булыр да. Ул табиплар бүлмәләре генә түгел, бүтүн башкача оештырырга туры киләчәге булыр. Бул мөмкинлек булачак әле. Менә шуны әйтәсем килә. Ул оешмалар да бар, генер бүген көндә дә Газпром системасында, нефтьчәннәрдә, андый аларда бар, аларда бар. Ләкин тигендә монда эшләгән ИПдә эшләп килгән яки кичкенә-кичкенә ууларда, теге шундый җәмгыятьләрдә эшләп килгән аларга юк, аларда эш бирүче ул Айсул ханым әйтмешли, улаларны җибәрмәскә тырышып, улаларны хастаханага да җибәрми, улаларны карарга да җибәрми. Гәрчә хезмәт кодексендә хатын-кызларның хезмәтенә 41-нче тоташ бер бүлек багышланган. Аларның хезмәте нинди булырга тиеш? Аларга нинди медицина ягыннан нинди ярдәм күрсәтергә тиеш? Закон бар, үтәлеш юк. Беләсезме, шуңа күрә инде менә безнең бүгенге көндә Сәламәтлек саклау министрлыгында, Республика клиник шифаханәсендә дә бу сораулар гел күтәрелеп тора. Яш үсмерләрдән башлыйк, яш үсмерләрдән тәрбия бирүдән башлыйк. Аларга аңлатудан башлыйк. Олса без монда нәтиҗәне сөйләшәбез. Менә шундый тормыштан, менә шундый нәрсәләр барлыкка килә. Менә шундый явыз әйберләр, менә шундый начар нәрсәләргә табап, ничек аңа җиткермәскә. Менә гомумән алганда без әлбәттә рәхмәт бик зур Айсул ханым тапшыруыбызның вакыты Кысан шулай да әйтеп китәсе килә психоэмоциональ сәламәтлек хакында да. Чөнки вакыт тизләште, безнең хатын-кызлар чыннан да бик тырыш, нык итеп эшлиләр. Ул бәлкем менә бу чирләрнең нигезендә гармония булмау, нидер безнең тынгысызлыгыбызның үзе ята түгелме? Бу бүгенге көннең инде реалиясы дип әйтергә кирәк. Һәм бүген без әгәр дә тыныч кына яшибез дисәк, без аны беренчектә булдыра алмыйбыз. Хәзер хатын-кызның җәмгыятьтә тоткан урыны башка. Хатын-кыз ул ир-атлар белән бергә производствода да эшли, гаилә дә бар. Ләкин шул ук вакытта үзеңнең көчеңне менә мөмкин кадәр дөрес итеп бүләргә кирәк. Дөрес приоритетлар куярга кирәк. Минем бер танышым бар иде. Теге әйберләр юк чагында нинди тәмле фруктлар ала, иң беренче иң моторын алып үзе ашый. Ник үзең ашыйсың, балаң ашатмыйсың дип әйтсәң, ул әйтә торган иде. Мин сәламәт булсам, минем балам да сәламәт, гаиләм дә сәламәт диде. Шуңа күрә хатын-кызлар шулай дип язылган бит. Шулай. Шуңа күрә хатын-кызлар аз гына үзләренә игътибарны арттырсалар, менә ул вакыт җитмәүдә вакытта табыла, кичтә анда спорт белән шөгыльләнергә була. Әгәр дә инде булмый икән, димәк машиналарны парковкага куябыз да җәяү йөрибез. Хәзер центрда бару парковкаларга урын юк. Шулай булгач, сәламәтлек безнең үзебездән тора. Бер генә әйберне менә сюжет буенча тагын өстәп әйтмәкче булам. Анда әйттеләр, полислар, түләүле яки түләүсез хезмәт күрсәтү турында. Кадерле кызлар, хатын-кызлар, карагыз, полисыгызда телефон бар. Әгәр дә сезгә хезмәт күрсәтүдән баш тарталар икән, сез бит үзегезнең шул иминиятләштерү органыгызга шалтыратып, менә миңа шундый хезмәт күрсәтүдә каршы киләләр дип әйтсәгез, бу иминиятләштерү центры белән сез үзегезнең проблемагызны чишәсез. Алар сезгә ярдәм итә, ул шуның өчен язылган. Шуңа күрә мин менә моны безнең хатын-кызларыбызга җиткерәм. Күпләр белмиләр. Хатын-кыз сәламәтлеген саклауда хатын-кызның үз кулында дип әйттек, үз кулында дип әйттек, үз кулында гына түгел, без ирләрне дә читкә куймыйк әле. Әйе. Ирне ир иткән хатын-кыз булса, хатынның сәламәтлеген саклаучы да ирләр була. Хатын-кызның сәламәтлеген саклаучы. Алар хатын-кыз үзен үзе карарга тиеш икән дип тынычланмасыннар, алар кулында да тора. Хатын-кызның сәламәтлеге. Аларны карарга кирәк бит әле. Аларның алар үзләрендә карый белмиләр. Алар аларны карар өчен сәламәтлек кирәк. Шулай да аларны карар өчен дә безгә сәламәт булырга кирәк. Чыннан да, Хәмдин апа, хатын-кызларга үзләренең сәламәтлегенә игътибарны арттыруда нәрсә таян нуктасы булырга тиеш дип исәпләйсез? Һәр вакыт үзенә игътибар булырга тиеш. Онытмаска. Хатын-кыз онытмаска тиеш сәламәтлеге турында. Әгәр сәламәтлегең турында онтасың икән, игътибар бирмейсең икән, инде барып маңгаең белән төртелгәч, авыргач кына табибларга барып, мине коткарыгыз дип әйтү ул бик соң була. Вакытында мөрәҗәгать итәргә кирәк безнең табибларыбызга. Бигрәк тә мин әйтәсем килә, безнең Казан шәһәрендә безнең табибларыбыз бик көчле. Аларның даннары әллә кая киткән. Шуңа күрә Казан шәһәрендәге бөтен кешеләргә әйтәсем килә, вакытында безнең табибларыбызга барсыннар. Безнең бик яхшы врачларыбыз. Казан түгел, республикабыз буенча да алар. Условияларыбыз бик әйбәт, больницаларыбыз бик әйбәт. Алдан хәстәрен күрергә кирәк, алдан үзегезгә игътибарлырак булыгыз. Үзебезгә игътибарлырак булыйк әле дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.